Ребята, поехали! Поздравляю вас! Менә шушылай Иннополистагы алкышлар Түбән Камада яңгырый. Биредә бензин җитештерү буенча яңа линия эшли башлады. Россия президентының старт биргәнен зур дулкынлану белән проектлаучылар, төзүчеләр, инженерлар күзәтә. Аларның барысы да проектны тормышка ашыручылар. Хәзер Татарстаннан көн сайын эшелоннар белән 92, 95, 98 һәм АИ-100 маркалы бензин сатуга чыгарылачак. Мы завершили строительство завода по производству автомобильных бензинов на 1 100 000 тонн. Стоимость проекта свыше 19 миллиардов рублей. Это самый современный завод, где бензины 93-95 производится без каких-либо добавок. Вы сейчас показали картинку в режиме онлайн. Выглядит она фантастически. Это хорошее, большое событие и в жизни экономики, экономической жизни республики, да и вообще для страны это очень положительный результат работы, инвестиции приличные, скромно говоря. Но на самом деле то, что компания развивается такими темпами, это не может не радовать. Нәкъ шушылай ук 1 ел элек Владимир Путин Таныкада яңа җайланмаларны эшләтеп җибәргән иде. Бу вакыт эчендә комплекста берничә заманча җитештерү линиясе төзелә. 60 миллион тонна нефть эшкәртелә. Россия буенча иң тирән эшкәртү күрсәткеченә ирешәләр. Комплекс ассортиментында югары сыйфатлы 20 төрдәге продукция бар. Бу Евро-5 дизель ягулыгы, авиация керосины, майлар, автомобиль бензины, Татнефть генераль директоры яңа җитештерү мәйданчыгын хезмәт җиңүе дип атады. Мощность завода сегодня 1,1 миллиона тонн. Җитештерү куәте бүген 1 миллион 100 мең тонна. Коллегалар белән сөйләштек, киләчәктә әлеге күрсәткечне 1 миллион 200, 1 миллион 300 га җиткерү нияте бар. Инвестициялар 19 миллиард сумлык. Автобензин заводын эшләтеп җибәрү яңа эш урыннары булдыруда. Бүген биредә 3 меңнән артык хезмәткәр эшли. Төзелеш вакытында илнең 20 төбәгеннән 10 меңләп кеше көч куя. Әлеге объект соңгысы да түгел. Президентка киләчәккә планнар хакында да сөйләделәр. Быел биредә яңа җайланма эшләтеп җибәрергә җыеналар. Ул җитештерү куәтен 2 тапкырга арттырып, күрсәткечне елына 15 миллион тоннага җиткерергә мөмкинлек бирәчәк. Шимал түгел, эшкәртелгән продукт сату күләме елдан-ел арта. Хәзер төп бурыч эшне киңәйтү. Республикада бу күрсәткечне 23 миллион тоннага кадәр җиткерергә телиләр. Мы с государственного уровня, с федерального уровня системно поддерживаем компанию Татнефть. Именно эта адресная поддержка обусловлена особенностями вашей ресурсной базы. И мне очень приятно отметить, что эта поддержка, что называется, адресная, но очень оказалась эффективной. В том числе, а может быть в первую очередь, благодаря вашей работе. Моннан тыш нефть, газ, химия заводлары төзү турында карар кабул ителде. Алар инженер пластигын чыгаруга юнәлдереләчәк. Моңа кадәр Россиядә бу төр продукция җитештерүче булмаган әле. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.